Күңел кылым ничкә иде бугай, елый торгач, шартлап өзелде. Әйтте кылым, синең колың иде, болай да бит күпме түзелде. Күпне күрдек, күпне кичердек без. Син уйнадың гомер сазында, ул чакларда мин мөкаддәс идем, уйнап көлеп синең каршында. Ни кызганыч, артык чирттең ахыры, уймак чыкты соңгы уеннан. Ярар инде, бик тә туйган идем, гарып булдым шайтан туеннан. Бетте кичең, сынды кылычың да, алмастылар басты, юк чара. Кемнәр сине үз сафына алыр, оркестрга димен бичара. Милләтеңнең саф сулышы сыман, күңел кылың күсми изелде. Маңкортларның яңа кыллар өчен кабат чиратлары төзелде. И мөкаддәс моңлы сазым диеп, эндәшсәм дә, сазым дәшмәде. Шагыйрь сазы гына бик ерактан, яшен ташы сыман яшнәде.